Büyük Tokay tilinde isenleşem. İsen misiz? İsen misiz deyip Milli Şura jetekşiligi bütün dünyadan jıyılgan millettäşlärge endäşen. Kongresning tüp şaraları başlanğançı olar bırıngı Bulgarga sefer kıla. Bu yılı ikilete tarihi sayahat bu. İdil boyu Bulgar devletinde İslam dinin resmi kabul etunun 1100 yıllığı da. Merkezimiz Kazan. Dünya kuleminde sivilip yaşaytırgan millettäşlär için tuğan jir başkalağa eylendi. Siret ve fadilete ve derecetel aliyetel rafi'a. Мин ярым делегат Россиянын 77 түбегинен 35 илден келген кунак бирлешип жамаат намазы окуйын. Аларны бу мезгилдерде ортак ойлор, дин һәм туган тилләр рәхәтләнеп, аралашу мөмкинлеге булу бирлештерә. Тау башына салынгандыр безнең авыл бер чишмә. Якутиядан килгән милләттәшебез Габдулла Тукай Муса Җәлил шигырьләрен рухланып сөйли. Тахир Хисниддиновның өстендә милли бизәкле камзул, башында түбәтәй, татарлыгы ерактан ук күренеп тора. Татарлар күп, татарча сөйләшүчеләр аз дий ул. Мәсьәләне конгресс утырышында да күтәрмәкче. Татарлар күп әсе. Но безнеке то проблемасы нинди? Татарча сөйләшмиләр бит. Вот чем дело. Үзе безнең телне белергә кирәк. Кыргызстаннан келген милләттәшләребез исә татар телен өйрәнү өчен шартлар булдырылган ди. Мәктәпләр, милли оешмалар, татар телендә узучы чаралар барысы да эшли. Иң мөһиме буыннар элемтәсен югалтмау. Традицияларны почитать итәбез. Балаларыбызны да өйрәтәбез. Онытмас өчен. Гүзәл Гелфон хәзер Израильдә яши. Корылтайга дип махсус кайткан. Үзләрендә татарларны җыеп, мирас оешмасын булдырган. Дөньядагы иң зур Коръән басмасын караганда ул безгә Израильдә танылган милләттәшләребезгә багышлап кишәләр уздыруы, Сабан туй, Ураза, Нәүрүзне зурлап бәйрәм итүе турында сөйләде. Татар мәдәниятен бик үстерәсе килә. Балаларның укытасы килә татарча. Может быть, кто-нибудь придет и нам поможет в этом. Құрылтай делегатлары бір күнін бұрынғы Бұлғарда оздырды. Дүниядағы ең зор Құрән китабын көрділер, мәшітлер тарихы білен таныштылар. Бұрынғы милләттәшләребіз яшәгән шырларыны үйрәнділер. Бірге бірінші тапқыр келушілер де, бірнеше мәртебе болушылар да бар. Олар өзгәрішлеріне бәйәли. Келіп кіргешін дәрін ашында бүтін дүниям яқтырып кеткен кіріп болды. Шын кейтен біт, алар бізге бік тонсық жетмейлер. Үзгәргән 2022 ел конгресс делегатлары өчен генә түгел, Болгарның үзе өчен дә юбилей елы. Монда май аенда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үттеләр. Кунаклар шушы тарихи вакыйгага нәкъ быел катнашлары булуын икеләтә кадерле дип саный. Инзилә Хөсәйнова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.